Yarış var əməllər, baylar yarışalar. Kiminin motoru güçlürək, kiminin akçası kübürək. У богатых свои причуды дилер. Gördünüz mü? Hatta nişe yani su nişe. Черчилль айтқан бит, когда есть зрители, нәрсе деген әлі, дерзости нет предела деп. Алар менә башта ушында буладыр, бик күп не кытырып, теге водный мотоцикл, су мотоциклы, шуны кытыртып су буенда йөриләр. Ерактан йөрмиләр, ә теге монда кешеләр карый бит, шуларга мактанып, кытырып су буенда монда кешеләр йөзеп йөри, алар шуны әйдәп, кич белән мине берсе башым өстенә китте, не минем кепка майга пişiranып бетте инде. Безгә әйтәм. Автомат белән килгән берсе монда. Автоматом будешь рыбу расстреливать и потом домой рыбу понесешь. Инде караучылар өчен ничек тә тырышмыйбыз инде. Аларга кызык булсын дип. Менә күрдегез, ничек бизәп бетергәннәр. Бер кыз белән йөришкәнем, ул шуна килдек тә, миннән гел рөхсәт сорый. Булам мин анда менергә. Мен әйтәм, әгәр дә берсе төшеп китсә, үзем менеп йөри дирим. Аны мен әйтәм, ташы берсе килеп китсә, аягына изгәләсә, шунда кем гаепле була инде. Менә суны үткәндә уйыма килгән име әйтәм, редакция эшләгәндә. Ял булмыйдыр юнләп, әле анда бары главбух имеш Хәдичә дигән шул гел собрание, я колдагорная конференция, я собрание, шунда гел редакторга безне әйтәде. Менә алар Александр Николаевна, алар теләсә кайчан китәләр өйгә, теләсә кайчан киләләр. Теге үзе редакция эшләгәч, газетта гади корреспондент булып әйтә. Алар ди, сез ди ял сагат 5 булганда ди китеп каласыз өйгә ди. Алар ди кайсы вакытта 9-га хәтле утыра. Алар журналистлар ди, алар сез ял көнне шимбә яксәмбе ял итәсез ди. Алар ди эшләп йөриләр ди. Аларда ни, менә миндә мәсәлән 25 отгул җыелдым. Берсендә кулланмагач, мине бер көнне ачу килде дә, ул редакторын юк итте дә куйды. Шуны әйтәс килә. Менә ял итергә шундый булмыйдыр. Ул вакытта мин теге укыйм, яшьләр имеш. Шундый бер җинаять кылган, чөнки вакытны ул кая куярга белмичә, мин уйлап тора дим. Миндә бер ял көн булса, мин әйтәм, тик ял итеп рәхәтләнеп җмакта булырым. Ул вакытта вакытның кадерен беләдер. Соңыннан инде мәсәлән эштән киткәч, ул үзем газетны чыгара башлагачмы, анда инде сирәгрәк газет чыгарадыр. Вакыт инде алай андый кадерле булмыйдыр, шуны әйтәс килә. Вот. Безнең халык бик рәхмәтле. Менә монда киләләр, табигатькә имеш кулланалар, табигат матурлыгы белән. Ничек инде рәхмәтлеген белдерә кирәк. Алар шуны төшеп, сиеп, бит нәрсәне сындырып, яндырып, кидереп, әллә нәрсәләр пишратып, шулай рәхмәтен белдереп китәләр. Менә шундый бер төрле менә бик ниш рәхмәтле халык безнең шундый. Менә инде матурлык күрдегезме? Давай я тебя сфоткаю. Я видео снимаю. Менә миңа бәлки шулай кирәк бер кепка, шунда язарга видео. Теге мин бөтен дөнья татар конгрессында киләм дә, теге миңа теге әйтәләр урысча видеоряд.
телевидение эшләгән кешеләр өйрәткән. Видеоряд кирәк. Шул кызыксынып кеше карый видеоряд. Менә хәзер күрсәтәм сезгә видеоряд. Ну анда видеоряд бер нәрсә хәрәкәтләнәләр. Кеше ниме шуны әйтәсе килә. Алар күрәләр дә, мин төшереп ятканны фото дип уйлыйлар да, шул ук менә туктап калалар. Мин инде аларга әйтә алмыйм инде видео дип. Кайсы вакыт әйткәнмен дә, менә гел әйтеп булмый инде. Шул язып куярга идет съемка, видео съемка дип. Шул әйтәсе килә. Мәсәлән, бер бала бии әнә бәйрәмдә. Мин аны видео төшерә башласам, ул шул ук туктап кала. Фото имеш ясый икәнләр дип. Менә чит илдәге кешеләргә шуны менә төшер дә, сөйлә дә җибәр алар телләрендә. Безнең халык менә ничек табигатькә килеп, ничек пычратып нитеп. Алар аптырап ышанмас, алар менә бу шаяртып әйтә дип. Менә бер кайчан да алар хатта менә бездә көләләр шул чит илдәге халыктан. Алар этнең артыннан бугында шунда хатта гафу итегез, әдәби сөйләсәң инде тизәгендә пакетка салып алып китәләр. Мин бер генә тапкыр күрдем. Тагы бер вакытта күрдем, бер анасы малае белән китеп бара. Малае әллә мороженое, әллә нәрсә анасы алып бирде. Ул атып ташлаган, анасы берничә метрдан сорый, кая куйдың тегәйтән ташладым. Анасы кушты яңадан шуны алырга да инде пакетына салдым, нәрсәне алып китте бер мусорка салырга. Менә карагыз. Менә чит илдә кешеләргә менә күрсәт, менә шуны. Менә. Тимер. Чит илдә тимер урысча әйтмеш железный правило, мусорны алып кайтып ташларга. А менә монда ул тимер генә ята, шул железного правила нет. Только железо есть. Менә үрдәк йөзеп килә. Хәял ул, а? Менә килә ята әле. Тегендә китте. Тегендә кеше йөри. Алар кешегә яшәп бетте инде. Музыкада яңгырый, яман тавыш була кич белән. Алар ияләшеп беткән инде. Алар балалары биидер әле шул музыка бәлки. Бу судан чыгасы килә. Монда кеше, тегендә кеше кайдан чыгарга белми, аптырап йөри менә. Үрдәк бу. Миннән куркып тегендә китте. Тегендә кешеләр Кырыга чыгасы килә ул. Шундый табигать менә инде. Әллә нәрсә бер катлаулы темага әңгәмә кузгалтмыйм инде. Индеецлармы пирогада йөргәннәр бит, булар да шуның кебек. Үндәмәсәң, видео вакытын кая куярга белмисең. Зак сузыла вакыт. Сөйләсәң, сизми каласың. Инде фикерне төбенә хәтле, мәгънәсенә хәтле, тирән мәгънәле булса, җитеп өлгермисең. Карасаң, инде вакыты узып бара, бетеп бара. Шуңа күрә мин дә 10 минут белән чикләнгән. Шуңа күрә мин тырышам инде шул 10 минутка сыйдырырга ул бөтен фикерләрне кайсы вакытта. Иң кызыгы килеп чыга, аны аңлатырга кирәк, вакыт уза да китә. Ярый алайса, хәзер менә ярты минуттан азрак калды инде. Шаллы яр дигәнме? Бу кичкенә бер бистә. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.